Күпме генә янәшәсендә кешеләр булса да, күпме генә сөйләшсәң дә, ул барыбер ялгыз кеше иде. Ул үзенә капланган, аның үз дөньясы, үз фикере, үз карашы, һәммә мәсьәләгә дә, һәм ул аның әсәрләрендә яхшы ягыла. Бу китапны бик күптәннән көттек, мин генә түгел, барыбыз да көттек. Бик күп сораучылар булды. Минем өлешем бар дип әйтә алмыйм. Рәхмәттән башка бүтән бер сүзем юк. Бер өстәп нәрсә дә әйтә алмыйм. Илфакның иҗатында Илсиянең өлеше бик зур. Алар менә ничә ел яшәгәннәр, ниндидер гайбәтләргә, төрле сүзләргә урын калдырмыйча, менә шу яшәгән еллар ул бәхетле еллар булган. Шуңа күрә һәм ул еллар менә бу китапта бик ачык чагыла, бигрәк тә аның шигъри өлешендә. Нәрсә әйтсәм дә миңа каршы булачагын аңлыйм. Соңгы вакыйгалардан шуның өчен дәшүдән мәгънә бардыр дип уйламыйм.